MTV. Сәлем, эфирда музыкаль койма хит парады һәм сезнең белән мин Айсыл Олерон. Без эстрада йолдызларын бары сәхнәдән, телевизор экраннарыннан гына күреп беләбез, аларның образлары, җырлары, тавышлары турында озаклап сөйли алабыз кирәк булса. Ә менә өйдә җырчылар ниндирәк хуҗалар икән? Кайсы эшкә куллары бара, кайсы эшкә күңелләре ятмый. Бүгенге чыгарылышта барысында түкми чәчми сөйләрмен. Әзер булсагыз, башлыйбыз. Бу атында хит-парадка җырчы Илдар Әхмәтов килеп керә. Илдар ишеннән качмый, киресенчә хуҗалыкта була торган бөтен эшне дә яратып, һәр эшне күңелен биреп башкара. Шуңа да андый чакта эштән бүлдергәнне җене сөйми икән. Шул ук вакытта хатын-кыз эшенә дә кысылмаска тырыша ул. Күп дигәндә бәрәңге яисә йомырка кыздыралар. Анысын да бик кирәк булса гына. Синең өчен барысына да әзер җыры белән Илдар Әхмәтов бу атнада 15нче урында. Син дигәндә әзер барысына, алларына басып күзеңә кара. Яратам дип әйтәм каршыңда, барлап барыйк гомер елгасында, йөзгән кебек булыйк кимәдә. Мәхәббәттән бәхет ташып торсын, гомер көзе безгә җитсә дә. Синең өчен назлар ташый җанда, менеп китәм биек үрләргә. Гомер буе сине яратырга, сүз бирәмен шашып сөяргә. Барлап барыйк гомер елгасында, йөзгән кебек булыйк кимәдә. Мәхәббәттән бәхет ташып торсын, гомер көзе безгә җитсә дә. Яратам бик, җаным сине биктә, сөю диңгезендә йөзик без. Йөрәкләрдә бергә кушылдылар, балкып тора безнең йөзебез. Барлап барыйк гомер елгасында, йөзгән кебек булыйк кимәдә. Мәхәббәттән бәхет ташып торсын, гомер көзе безгә җитсә дә. Барлап барыйк гомер елгасында, йөзгән кебек булыйк
ашып тұрсын. Өмір көзі бізге жетсе де, өмір көзі бізге жетсе де. Хит-парадтагы яңалыклар моны белән генә шикләнми билгеле. 14нче урында безне үзгәрешләр белән каршы ала. Без бәхетле дөньяда җыры белән 15леккә Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар килеп керә. Безне хит-парадта аларның беренче катнашуы, дуэтка уңышлар теләп калыйк. Яшиялар үзенә тиңе булмаганны иш итеп, яшиге барлап типкәне йөрәге кагышларыны ишетеп, яшиге барлап типкәне йөрәге кагышларыны ишетеп, булганы сулар булганы, бер тынарга булганы, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә миләр уйлама, миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Ятлар адаштырып карар, сине ятларга карама, ят күзләре карашлары кермәсеннәр арага, ят күзләре карашлары кермәсеннәр арага, булганы сулар булганы, бер тынарга булганы, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә миләр уйлама, миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Икеләнүләрең белән кәефемне төшермә. Бүген яратылып яшиге булганнарга үкенмә. Бүген яратылып яшиге булганнарга үкенмә. Булганы сулар булганы, бер тынарга булганы, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә миләр уйлама, миңа сине бар, Сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Жылы аккарлар булып яу өшеттермә салкынада. Салкыны яңгырларны булсын җанымы тулы ялкынында. Салкыны яңгырларны булсын җанымы тулы ялкынында. Булганы сулар булганы, бер тынарга булганы, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә миләр уйлама, миңа сине бар, Сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Без бәхетле дөньяда.
Ландыш Нигмажанова беренче чиратта өйдә тәртип булганны ярата. Бу максатка ирешүдә аны бер нәрсәдә куркытмый. Идәннәр чиста булсын дип идәннәрне тырышып юам. Кирләрем шкафта матур итеп төрелгән килеш тезелеп торсын өчен юып киптергәннән соң иренмичә үтүклим. Кыскасы, нәтиҗәсе мине канәгатьләндерерлек булмыйча туктамыйм дип шаярды ул. Ире Фәрит тә Ландышка ярдәм итеп кенә тора икән, кулыннан килмәгән эше юк дип шатланып сөйләде җырчыбыз. Бу атнада Ландыш 13нче урында. Кояш якмый, икән төрле якта, чыга бары, ул бер як тарафка. Югарнытмый, икән йөрәгеңне чынлап торып, әгәр ул яратса, онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны unutulmay икән шул йөрәк, онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны онытылмый икән шул йөрәк. Яратма дип ялкынланып сөйгән йөрәккә, мең кат яраланып китсә дә ул яратала шуңа ул йөрәктә. Онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны онытылмый икән шул йөрәк. Ришат Фазыл Әхмәтовның иң яраткан эше агач утырту икән, иң яратмаган эше карлыган һәм җиләк җыю. Ни эшләп дигән сорауга түземлегем җитми, бигрәк вак биталар. Җиләк тутырулары шундый авыр дип җавап бирде ул. Ихласлыгың өчен рәхмәт сиңа, Ришат. Берәү булса әле яшереп нитеп торыр иде, син һәрвакыт ничек бар шулай әйтәсең. Афәрин, бу юлы җырчы егетебез 12нче урында. Үткәнсеңдер әткәй, кайта алмадым, читтә йөртте язмыш юллары. Сиңа атап җырым язылмады, ялгышымны соңрак аңладым. Еллар үткән сайын акыл керә, Яшкерәсең әткәй төшләремә, сагышларым тия йөрәгемә. Кайтып булмый ләкин үткәнегә. Кайткан сайын безне каршы ала, өй каршында үскән миләше. Сагынабыз сине барыбыз да, кирәк чакта җитми киңәше. Еллар үткән сайын акыл керә, яшкерәсең әткәй төшләремә. Лилия Муллагалиеваның уңган хуҗабикә булуы Instagram битләреннән дә яхшы күренә. Нинди ризыклар гына пешермидә, нинди тәм-томнар белән генә сыйламый ул өйдәгеләрен. Гомумән, җырчы ишнең барысында бик яратып башкара икән. Һәм иң мөһиме, барысына да үзе өлгерергә тырыша. Бик сирәк кенә табак савыт юуны ирем үз өстенә ала. Мин үз вазифаларымны тулысы белән үзем эшләргә өйрәнгән дип уртаклашты Лилия. Сагышланма гомер уза диеп, кайгырма яшелек үткәнгә.
uzdi diye portliq tutganiga o'tgan kibit o'ti yulog'ina uzdi diye portliq tutganiga bugunigingga shukr etib yasha bolalarim sening yoningda olar sening nasl davomchisi yashau dardi joningga Эльмира Нағимованың иң яраткан эше үй җыештыру. Тик бер нәрсәне өнә бетерми ул. Һәр көнне бала уенчыкларын җыю теңкәсенә тия икән. Ах, Эльмира, мин сине шундый аңлыйм. Ул уенчыклар көннән-көн арта гына. Алар бит бер бүлмәгә генә түгел, бөтен өйгә тарала. Шулай инде җыясың, тик нәтиҗәсе күп дигәндә бер көнлек. Балалар үсмичә бу проблема хәл ителмәячәк. Шуңа күрә безгә түзәргә генә кала. Дәвам итик. Хит-паратның уңлыгын ачар вакыт. Шын күңелдән сөйгән яралар алмаша алтын балдак саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак алтын балдак саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине алтын балдак төп түгәрәк очыда шигедә юк сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине Бу бит хит-парадтагы җырчылар, музыкаль коймак концерты. Динә Рафаэл Латыповлар, Эльмира Сулейманова, Ришат Фазлиәхмәтов, Эльмира Нәгыймова, Ирка, Исия Бадретдинова, Рөстәм Закиров, Әнвәр Нургалиев, Гөлдәния Хайруллина, Вадим Сахаров һәм башка популяр җырчылар. 18 ноябрь филармония музыкаль коймак 297-43-77. Таныш моңнар. Сез яраткан җырлар. Татар радиосының популяр хитлары инструменталь яңгырашта. Грандиоз шанлы концерт. Грандиоз шанлы концерт. 21 октябрь. Пирамида. 297-43-77. Генераль партнер Зенит банк группасына кіруші Дивон кредит акционерлық банка. VIP партнер Амваль һәм Амаль консалтинг компаниясы. Тәмле партнер Бәрәкәтле Қасымовлар сөт комбинаты. Партнерлар Кукмара металл савыт саба заводы Ошық акционерлық жәмғияты. Бәкір шифаханасы. Таттелеком Ошық акционерлық жәмғияты. Татар радиосы тәқдим итә.
Қараңғы күзге яқты төсләр өстәп җибәрим. Музыкаль десант. Төсле дискотека. Айрат Сафин, Диджей Радик, Чечке, Булат Нәҗипов, Илдар Әхмәтов, Ирке, Ленар Яшин, Айгөл Рахимова, Ришат Фазли Әхмәтов, Альберт Нурминский, Алсу Азат Фазлыев, Ринат Рахматуллин, Эльмира Сулейманова, Илсия Бәдретдинова, Фәрит Низамиев, Раяз Фасихов һәм башкалар. Төсле шоу. 26 октябрь, Эрмитаж. 297 43 77. Кер үтүкләү һәм табак савыт юуны бик күп хуҗабикәләр яратып бетерми. Шул исәптән мин дә. Әмма Динара Рәхимова киресенчә бу ике эшкә рәхәтләнеп тотына. Тынычландыра бит ул, дип җавап бирде җырчы кызыбыз. Тагын буш вакыты чыгуга бик тә пешеренергә ярата икән. Иң мөһиме, берәү дә комачауламасын. Шул очракта бөтен фантазиясын эшкә җигеп, Динара кулинар шедеврлар иҗатка башлый икән. Бүген креатив пешекчебез 9нчы урында. Ташлама матурым, йөрәгем ирегер талпыныр. Кояшның яктысы җылытмас, яралы йөрәгем ялганмас. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Авыр булыр минем җаныма, кирәк түгел мине ташларга. Без икәүбез, бар килгән икебез, йөрәксин ирекмә талпыныма. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Ризат һәм Зинера гаиләсендә ир-ат һәм хатын-кыз эшенә бүленеш юк. Бергә гастрольләргә йөргән ир белән хатын өйдә дә бөтен эшне бергәләп эшләргә өйрәнгән. Берсе тузан суыртса, икенчесе чүп түгәр. Табынны да икәүләшеп әзерлиләр. Ә яраткан, яратмаган эшләренә килгәндә, Ризат казу эшләрен бик тиз эшләп ата. Ә менә чүп утауда һич кенә дә катнашырга теләми. Зинераның да бер яратмаган эше бар. Ул да булса, шияләрне тешләреннән арындыру. Аны кем генә ярата икән? Юктыр андыйлар. Булса, хәбәр итегез, без дәвам итик. 8нче урын. Язган икән сагышларга уралырга, әлдә сагынып чыгам синең юлларыңа. Китсәң дә син гаепләргә хакларым юк, рәхмәт кенә әйтеп калам булганыңа. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Югалмасын сагынулар әйдә калсын, килми әле сине бердә онытасым. Әсәрләнеп әлдә шулай сагынудан, сине гомергә мине мәхрүм итә алмассың. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Әнвәр Нургалиевны чын мәгънәсендә
кул остасы дип атарга була. Җырчы яшь чагында акча юклыктан хәтта мебель, ягъни үй җиһазларына хәтле үзе җыя торган булган. Гомумән эштән куркып торган булмады. Төрлесенә ябыштык дип сөйләп алды Нургалиев. Шулай да яратмаган ике эше бар икән. Берсе бәрәңге алу, әмма икенчесе хәзер сирәк эшли торган эш. Әнвәр бала чактан ук көтәргә яратмаган. Үтсәдә еллар тезелеп сафка, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Белмим кем белән гомер итәсең, үкенәсең бер, ул бит мин түгел. Мин дә гөл сине сагынам шулай, икенче ярым сиңа тиң түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсең бер, ул бит мин түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсең бер, ул бит мин түгел. Хит-парадның яңа бер гаилә дуэты Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Алсу белән Азатның графиклары бик тыгыз. Шуңа да өйгә кайткан сайын Алсу бөтен көчен һәм вакытын үй җыештыруга багышлый. Сирәк була башлый иде. Шуңа да кайткан сайын генераль уборка ясыйм. Озакка җитәрлек итеп яхшылап ярга тырышам дип уртаклашты җырчы. Өйләрендә эшне бүлеп карамыйлар икән, кем кайсына җитешсә, шунысына тотына. Азат кирәк булса, кастрюль тутырып аш та пешерә ала. Шул ук вакытта гаилә башлыгы балаларны бакчага, мәктәпкә илтү эшендә тулысы белән үз өстен алган. Афәрин, үрнәк гаилә дип әйтәсе генә кала. 6нчы урын. Синең барлык эшләреңдә күңелгә ятып тора. Сиңа булган мәхәббәтем сәгатьләп атып тора. Яратамын, яратамын, яратам сезгенә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи син сезгенә. Яратамын, яратамын, яратам сезгенә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи син сезгенә. Кычаклыйсың килеп тора, килә ярсып үбәсең. Синнән башка ярты минут яшьямны күрәсең. Яратамын, яратамын, яратам сезгенә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи син сезгенә. Яратамын, яратамын, яратам сезгенә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи син сезгенә. Сезнең айнан Алсу һәм Азат 21 октябрь көнне пирамидада узачак җанлы концертта катнаша. Татар радиосы туган көне уңайыннан оештырылган әлеге грандиоз чарада эстрадабызның тагын бик күп җырчылары үзләренең иң популяр җырларын башкарачак. Тере тавышка, музыка уен-коралларына кушылып җырлау бу көтелгән концертны тагы да үзенчәлекле итә. Димәк, 21 октябрь пирамида күңел ачу үзәгендә очрашырбыз. Ә без дәвам итик. Чиратта 5нче урын. Күңелемнән, йөрәгемнән агыладыр җырларым. Утырма әле сагышларың
Таратсыннар мұңнары Шығар яныма Янларыма басары алдыма Алларыма баста бие Әйді көңілім қылларыны да Шығар яныма Янларыма басары алдыма Алларыма баста бие Әйді көңілім қылларыны да Матур үтер бұл өмірлер Дөрес итеп яшәсәң Хаталардан үрнәк алып Изгелекләр эшләсәң Шығар яныма Янларыма басары алдыма Алларыма баста бие Әйдә күңелем кылларына да Шығар яныма Янларыма басары алдыма Алларыма баста бие Әйдә күңелем кылларына да Розилия Булатованың иң яраткан эше ашарга пешерү. Идәгеләрен ул әлдән әле оригиналь ризыклар белән сыйларга тырыша. Бер эштән дә курыкмыйм, кирәк булса, чүкеч белән, кадаклый, пешкы белән утын кисә алам дип шаккатырды Розилия. Менә күрдегезме, безнең җырчы кызларыбыз нинди уңгандалар, булгандалар. Ә җыраулары ничек матур? Кая тагын бер тыңлыйк әле. Барын эзли күктә карлыгач, ярыны көтүп сайрый сандугач, зәңгәр күкләр сөйләрендә мине бәхетле янында сине булгач, сине карлыгач, мине бит сандугач, сайрашабыз көндә тан тугач, карлыгачым, сандугачым диеп, матур яшик гомер бер булгач. Без табышкан алысу таңнарда, без кавышкан ярсу язларда, карлыгачым, сандугачым диеп, төрнеп яшик әле назларга. Син карлыгач, мине бит сандугач, сайрашабыз көндә тан тугач. Хит парадының чираттагы катнашучылары Эльмира Сулейманова һәм Рамил Галимҗанов. Алар өйләрендә ниндирәк эш башкара икән? Эльмирадан башлый. Эльмира өйдәге бөтен эшне яратып эшли, берсеннән кала. Табак савыт юлны җенен сини. Моны ирем яхшы белә, шуңа күрә табак савытны һәр вакыт ул юа дип уртаклашты җырчы. Шул вакытта иренең бер тапкыр да ашарга пешергәне юк икән. Бу эшне я Эльмира, я иренең әнисе башкара икән. Рамил Галимҗанов идән юудан тыш барысын да эшлим дип җавап бирде. Кирәк икән бәрәңге утыртам, кирәк икән казы балам, кирәк икән ашарга пешерәм, кирәк икән үтүклим, кыскасы тырыш егет. Табак савыт юмаучы Эльмира һәм идән юмаучы Рамил бүген хит парадының 3нче урынында. Һәр көн миңа назлап дәшә иртән, үртәп мине көлеп йөри читтән. Үзе үрти, үзе миннән көлә, мин бит сине шулай сөям диям. Искән чакта җылы назлы җилләр, сиңа алар сөйли икән ниләр. Сөям дия сиңа искән җилләр, сөям дия мин дә сөям шүләр. Искән чакта җылы назлы җилләр, сиңа алар сөйли икән ниләр. Сөям дия сиңа искән җилләр,
зарам Қаршы біріне дәшмейм мен ұялам Жанам мен нелер сөйлесең де Сүйем деген әлі сүймесең де Іскен шақта жылымазлы жилер Сиңалар сөйлейкен нелер Сүйем дие сиңа іскен жилер Сүйем дие мен де сүйем жүлер Үз йортлары белән торучы Рафаэль Латыйпов бакча эшеннән дә, үй эшеннән дә куркып тормый. Барысын да җиренә җиткереп эшләргә тырыша. Хатын-кыз ир-ат эше дип бүлеп торганнарын да аңламый. Тормыш булгач, барысын да эшләргә, бер-береңә ярдәм итәргә кирәк ди ул. Рафаэль Латыйпов бу атнада хит-парадның 2нче урынында. Bir yılmayıp qaradın Partayıp min gaşıkmın Gaşık yüzüne Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Çeşlerime ak düşer Yıl ötken sayın Birge canım yeşikşe Ömrünün melin Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Artlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Artlık jitse de Ниһаять 15-лекнең беренче баскычына да менеп җиттек. Бүгенге лидерыбыз бик яхшы хуҗабикә. Аның яратмаган эше юк. Идәне юылган, кирләре уылган, ашы пешкән. Кем ул дисезме? Регина Тимербулатова ул. Сүзне үзенә бирик. Таң атканда баланарга сөйләдем серләремне Балын чәчәкләре алый минем күңелләремне Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән Таң атканда апакларга моңнар булып уралдым Чишмәләрнең агышыны да яшьлектәге җырларым Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән
Күрәсез, җырчылар да башкалар кебек үк өйдә һәм хуҗалыкта барысына да өлгерергә тырыша. Алар да үй җыештыра, алар да бакчада чүп утый, тик үй эшләрен яратып эшләсәләр дә, бу бәхет аларга сирәгрәк тәти шул. Җырчы күп вакытын я сәхнәдә, я юлда үткәрә. Аерма шунда гына. Шулай итеп, бүгенге чыгарылышка нокта куеп, мин Айсыл Лерон сезнең белән саубуллашам. Очрашырбыз.